Мен иногда скромничаю, хотя мен исім бар бетінде. Мен қолламаймын. Көресің, что кішілер менее популярныйсың. Ну, өзін шулай қойайым. Кальян қойып қаран бар, бір топқыр. Ну, бір топқыр кальян тортып қаран бар. Мен нешек ешедім, шо ешеймін. Қазір қатын бұлғаш, қыз бұлғаш дебейтін деге. Қатынды бедерін. Қатын деген сөзге еш алмын. Сейіріме қатын ұлғымын, сейірі оңғырын. Мен бүтіждақ қыз деймін оңға теге. Мен девушка буду. Аннары самы қызық әлімі бірікшірмейсіз деген әселем. Олым? Бір нәрсе бізге жырлап кетірсің де. Мен айтам, әбі, яра, жырлар білін. Реал, теге. Оны бүйт әйтуші кіші болмады мен қауайттырып. Мен оны бірінші сізден не іштем, теге. Оны, yok, серьезно. Оны шоқырсындар мені, әйтік, Альберт. Мене біз сінде көребіз. Жетекшілер, татар жетекшілері. Yok, керек болса енді. Әзір, татар жетекшілері. Қызық болса, если менде көрсәгіз, әйдегіз, теге. Сөйлешік. Теге, нешеге етем, мен өзімде не гордый, мен простой малай. Альберт, нихаят, сенің білән интервью. Біз енді қайыр сені 2 ел тұтмақшы болабыз, тұта алмайбыз. Әмме көптен түгілген нәрседер өзгерді. Сен татар дүниясына шылай керейленіп қойттың. Интервьюлар бере башладың, интернетқа, Бұлғар радиосына. Білмеймін, нешіктер барса спонтанно келіп шықты деп айтайын, мен де білмеймін, как-то так получилось дегендей. Нәрсе білән связано, білмеймін, теге дүрсің айткенде ондай өзгеріштер де болмады енді. Міне бүгін былай ойладым, ертеге былай ойлам деген сөз жоқ. Шылай өзгеріштер жоқ. Шылай ешеп етабыз, әйбет кіна, Аллаға шүкір. Түрлі вақиғалар бірдінде в моей жизни происходит. Білмеймін де. Міне сен әлхамдулиллах деген жырда яздырдың, әлі ол шықмады деп берем. Тизден шыға. Қоян келді сен міне яры татарша жыр yazып тілегі, çünkü сен неше ел, енді нешіктер бары-бір татар дүниесінен шетте тұрды. Мен де көп мәйіткен иманы, әлік мен бетін татар тілінен башаған ем. Аннары нешіктер русша тіліне кіріп кеттім де, мен русша яза башладым. Енді 19-шы жылдан берлі вообще татар тіліне тигендей ғой. Ну, как бы yazғандай ғой енді. Неге? Хам, міне бұл в связи с последними событиями деп айтамын неме? Никахлар болды, интервьюлар болды, нелер движуха башандым да Татарстан бойынша, мында шақырар радиоларға. Мен нешіктер илхамланып та кеттім, әзірек көңіледі нешіктер даже мен. Фанатлар даже көбірек поддержателерді, шонсы да, наверное, еткендір енді. Теге үйдегілер де енді. Ну, в общем, bütün сөйлешулер привели к тому, что мен бүгін мында, и мен яздым татарша, нешіктер илхамланып, мен вспомнил теге ескі өзімчек башлағандарымны деп айтайын мен де. Әтемеш еткенімше енді фанатлар да, ойды Альберт күтіп алабыз, біз бүтін күтөбіз, сені теге вақытында бірінші біз ташып, ну, как бы татар тіліне башладым, алар бірқа кетмелер, қолдылар, шоған көрем, мен өзіме әден шықтығында қызық болып кетті. Хам менім, тем более шындай, қолда да альхамдулилля деген жазылған, ну, тату бар менің әмді. Мен шықтыр ойландым, мен шындай уақиғалар болды, альхамдулилля, никахлар, көп мәйбірлер өттім, тегінде мында бардым деген деме, и Аллаға шүкір бүгін күнде міне шындай кіші мен деген, и шоңа көрем шықтыр шой деп бикті жаздым ел жырына, и міне шой қайтарға болдым татар. Міне сен шынан да бір интервьюңда айтесің, мен тегі никах біле фото қойғанда, ондай ажиотаж болыр, шул қатлы язырлар деп күтмеген едім дейсің. Ол сеңа шынан да міне, не дейді шындай күтілмеген хал болды татар аудиториясының шулай сеңа ажиотаж тудыру ойме? Ну, біріншіден мен бізден татар, мен де мұсылман, әйбір дini білен яшаймын деймін. Хам шоңа көре теге ничегде айтайын, творчеством дегенде, а мында бітіне личная жизнь, ол теге кішінің өз тұрмышы, и ол понятно, теге өз тұрмышы білешін, бар творчество. И мен оларны как-то не смешу, менің теге семьяда болған әйбірлеріні мен шығармайым в обществе, потому что қолара теш семьядағы әйбір семьядағы, мандағы ұрамдағы әйбірлер, ұрамда болға теш деп етмекші болам енді. И шоңа көре мен енді бір қызбен яшап, никах ясырға болдығын, и оғаны теге шой бұлырға тиіш бітін, ол бүтін кіші теге үйлені, екінші этап в жизни ол бітін шой бара, и шоңа көре менде оннан теге шетте тұрмайм бітін, мен шой бүтін кішілер шекілі бір реттейін, Аллаға шүкір. И шоңа көре теге нешікті бетейм, мен он даже дұрыс жауап берген теге ауырсынан, потому что нешіктер оны шоңа көпіртті, хотя ничего такого в этом нет. Вроде, ну, естественно, бүтін кіші никах қылсыне, бүтін нормальный кіші, кім теге қырып-қаратларын соқлы, кім нормально, адекватны теге Аллаға шүкір башы шли дегенде, ол шой тірге тиеш. Мен де теге шой бұлырға тиеш болғанға, как бы, бүтін кіші шуны өткейін, әтейлер, бабалар, енді көмі кішілер бітізем сюда, бетешек, шуңа көрі енді еттім де, получилось. Сен оптырадың.
Менә кара, ничек син менә ничек көтмәсеннәр, менә син 2 ел, бер татарча җыр юк, татар матбугат чараларында интервьюлар юк. Ничек яшисең, русча җырлар, клиплар, Нурминский популяр, Россиядә, татар аудиториясе бит инде чыннан да менә син үзең дә әйтәсең, алар мине көткәннәр, алар мине шулай каршыладылар дисең. Һәм монда уйламаганда, көтмәгәндә никах фотолары, чыннан да ул бик күп пабликлар бит инде аны алып куйды. Менә бит Альберт безнең үзебезчә яши икән, татар икән бит, мөселман икән бит дип шул хәтле сөендиләр. Һәм ул чыннан да шундый күренеш булды. Һәм инде миңа калса, сиңа шундый өмет булган, димәк, яшьләрдә. Мен үзем дә белмәгәнмен икән, теге шулай дип кеше, ничек карап торалар, теге менә нишәрм икән. Шуңа шулай дип булды. Син үзеңне татар дөньясында инде популяр түгел дип саныйдың мәллә? Юк, инде мен үземне ой дип бәйләгән. Юк, мин гомумән менә бу творчествога алай дип относиться юк. Анда миңа кызык та түгел, мин теге кемнәр бар анда, теге артистлар, мин татар эстрадасын, не то что татарча, мин рус эстрадасын тыңнам, мин татар эстрадасын мин теге беләм дуслар бар, мин теге процессе таныштык инде. Былай, круто, теге карыйм да наблюдайтам, блин, әйбәт, молодцы, заниматься. Былай минем хыял вообще икенче, анда теге мин шуңа теге айтып кызыксынып, бирелеп, кемнәр ничи, анда минем вообще икенче тормыш, минем күңел вообще икенче әйбергә ята. Шуңа мин айтып кызыксынган да юк. Теге айтып теге менә битләнеп иткән дә юк, теге оказывается, если капнуть дигәндәй, анда теге шулай дип, оказывается, Нурминский менә шулай иткән, әйтәм. Шулай дип, типа, кызык булып китте. Альберт, так, без сиңа әзерләдек уен. Монда 10 йолдыз, татар эстрадасы йолдызлары минутында. Һәм без хәзер сиңа эзлибез фит яздырырга артист. Кем белән шушыларның кайсысы белән син фит яздырыр идең? Башта инде әлбәттә белергә кирәк, башка кем икәннәрен беләсеңме? Кем бу? Бу Фирдус Тимаев. Достыбыз, таныш. Фирдус Тимаев. Бу Әнит Йортовтың инде менә. Кем? Беләм инде мен. Нургалиев. Әйдә, менә шулар икесенә кемне сайлыйбыз? Фирдус. Фирдус белән. Торабыз. Фирдус турым. Нургалиев китә. Йөрәкләр сөткән әлме? Йөрәкләр сөткән. Йөрәкләр күрсәткән. Бу безнең кем? Бәдретдинов тумызмы? Илсия Бәдретдинов, беләсең бит менә. Беләм инде ул теге. Мин тагын интервьюларда татар эстрадасы җырчыларын белмим дигәч, мин шуңа сорыйм инде. Тоже беләм исемеңнән ничек башлана? Беләсеңме? Әнә шуп китте берәү. Әнвәр шуп китте. Әнвәр шуп китте. Бу исемен оныттым инде. Ничек әле? Гүзәл Уразова. Шулар хәзер икесеннән сайларга кирәк. Бәдретдиновмы, Уразовамы, кем белән эшлибез бит? Гүзәл белән. Гүзәл белән. Илсия белән түгел. Мин аны күбрәк күргән бар телевизорда. Бәдретдинов күргән. Мин, кстати, аны белән выступать итәм әле 29-да. Выступать итәсең? Башкортстанда. Бер сценада. Сайлыйбыз. Мин просто теге ай дип белмим инде. Шуңа теге ачылыштан булмасын. Җырларын да белмисең. Может, беләмдер. Күрсәтсә. Бу күбрәк популяр дип уйлыйсың инде, шуңа күрә сайлыйбыз. Сөйкемлерәк просто. Сөйкемлерәк, матурак. Гүзәл Уразова. Астагфирулла. Кем бу? Венера Ганиева тумызмы? Ничек дип әйттем? Синең яраткан йолдыз. Син хәтерлисеңме? Мин белән сөйләштем әле? Мин бер интервью таптым. Әллә 17-дә, әллә 18-нче елга юкка гына алмадым Венера Ганиеваны. Шул. Миңа ни әйтте? Кем? Мин Венера, ниндер Венера апай. Венера Ганиева белә. Теге уллар белә инде теге. Ул сиңа язган булган, чыккан булган сиңа, син аңа әйткәнсең, юк, минем вакытым юк, мин Казанда түгел дигәнсең. Казанда булсаң да, по-моему, ялгышмасам. Шулайрак булган бугай. Һәм син әйткәнсең, аларның инде популяр буласы килә, скорее всего, мин популяр булгач, мин белән яздырасылары килә. Дип әйткәнсең бит, по-моему. Хәзердә шулай дип уйлыйсыңмы, әллә син инде хәзер Юк, белмим инде, теге аны итрәкләр, кунара кирәк нәрсәләр бар, нинди материал, нинди сәясәт. Менә ул хәзер сиңа әйтсә иде, Альберт берәр әйбер эшлибез дисә, Венера Ганиева син ризалашыр инме? Белмим. Тыңлап карарга кирәк. Мин посоветовался. Аңлашылды. Мосын беләсеңдер инде шулай.
Бу Айбер. Тоже беләм ие. Кем бу? Исемен ничек башын әле? Айдар. Айдар Нургалиев. Юк, Нургалиев. Нургалиев чыгып китте. Айдар. Әнвәр Нургалиев ия. Айдар Галимов. Молодец. Вот. Әйе, Айдар. Ансы тоже радионың туйларында булар бөтенсе. Шуңа беләм. Кемнең туйында? Радио Элвин Грейның туйында. Элвин Грей туйыннан татар эстрада юлдарын сен өйрәнгәнсең. Әй. Кемне кайсын сайлыйбыз? Так, кызлар булды, малайлар булды. Әнвәрне, наверное. Әнвәр түгел бит инде бу. Әй, сала Айдарны. Айдарны. Айдар Галимов. Тотабыз. Әй, Айдарды үстен киттек. Ага. Айдар абай. Дальше киттек. Кызым беләсең инде. Кем ул? Алсу? Әйе. Белмим даже мен. Алсуны беләсең? Кайсы? Бу кем беләсең? Кызмы? Әйе. Ая кызы. Йо. Беренче тапкыр күрәсең. Вечерний Ургантта да җырлады ул. Кызым. Татар түгел дә. Мюзикта иде ул лейблда. Әйе, монда. Казанныкы Шоллыдан. Айгел дигән. Айгел шуны инде. Әйе, шуша Айгел. Вечерний Ургантта да җырлады. Алсу Татарча да белән. яза, хәерчә. Кайсы белән? Алсу белән. Алсу белән. Монда уйлап та тормадык. Хәзер котлаулырак буларын бәлки белмисеңдер. Белмисең, гомумән. Бу инде хәзер популярлашып килә торган Илнат Фархуллин дигән җырчы, Казан егетләрендә җырлый иде. Казан егетләрен беләбез бугай. Мосын беләм. Марат. Әйе. Марат Ярулла. Яруллин. Молодец. Әйе, кайсысын? Белмим, Марат булсын, Марат белән таныш. Марат Яруллин, шуны сөйләрсең дип уйлаган мин. Так, булды. Ха, алга таба. Звездный состав. Звездный состав калды. Ха, шулардан сайларга кирәк. Так. Так. Шулардан булыр. Фирдус Тимаев, Гүзәл Уразова. Булар финалга калсыннар әле. Икесе дәме? Ие, пока финалга калсыннар, ахырдан. Буларга привилегия бирәбез. Алсу инде. Марат Яруллин китә. Марат ташланма, конечно. Так, моны кая куймыйм икән? Ярый, монда ушып китсен. Марат ушып китә. Киткәч. Так. Менә 2 яратны куябыз. Фирдус Тимаев. Фирдус Тимаев белән күбрәк знаком. Фирдус Тимаев. Җиңде. Айдар Галимов уша. Алсу белән Гүзәл Уразова. Алсу җырлыймы соң вообще? Җырлый инде. Ха, элеккегесе маңа. Ул татарча җырлыймы вообще? Татарча ул бик әйбәт җырламый инде. Алла сәп сөйне моның белән. Гүзәл Уразова. Гүзәл Алсу Уразова. пока. Алсу китте. Так. Гүзәл Уразова, безнең хәзер финал. Гүзәл Уразова калды һәм Фирдус Тимаев. Мин уйлавымча припевка кыз моторрак булыр дип уйлыйм мин. Шуңа Гүзәл Уразова Гүзәл җиңә. Уразова булырдыр. Гүзәл Уразова, безнең җиңүче. Мин Гүзәл Уразова, бу видеоны карасагыз, Нурминский сезнең белән фит яздырырга риза. Ну, сөйләшергә, сөйләшеп кара. Әйе. Менә хәзер без синең белән ачыкладык инде, татар дөньясына син кирәк, сине көткәннәр, сине яраталар, өметләр баглыйлар. Менә хәзер синең татар рэпын дип әйтегин, татар телен үзенең рэп җырларын аша танытасың килмиме? Тагын бер кемнәрне татарсың килмиме? Менә татарчаны, татар телен, татарча рэпны. Рус аудиториясы. Yok, андый возможность была икән инде. Шуңа да кеше көтә икән инде. Конечно, почему бы нет, теге, если уж мин теге для души я теге, ну, создаю җырларны ниме? Һәм әле аны кеше аны итеп теге шап, ну, шап тыңлап йөри икән дип әйтмәкче булам. Пожалуйста, почему бы нет? Конечно, итергә инде. Ну, ул бит инде одно другому не мешает, это только плюс дип әйтмәкче булам. Менә без теге кулуарларда шундый сөйләшүләр бар бит инде. Гомумән синең мәсәлән мин клипларны караганда, татарча җырларга клиплар караганда анда комментарийлар укыйм да, бөтен комментарийдан да. Шундый матур җыр, сүзләре дә матур, мин бер нәрсә аңламадым, но ул классный. Я ничего не понял, но всё красиво. Дип сиңа бик күп шундый комментарийлар килгән инде электә, бу 18нче елларда инде. Миңа калса син ул вакытта һәм без сөйләшкәндә инде татар дөньясында шундый фикер бар. Менә Нурминский таныта башлаган иде, башлады да ташлады диләр татар телен. Инде сиңа ул вакытта ук өметләре багланган булган инде. Юк,
аны бит үміт бағылан теге әйтерік, аны бит әйтуші кіші болмады мен қауайттырып. Міне мен аны бірінші сізден не іштем теге. Аны, yok, серьезно. Аны шоқырсындар мені әйтік, Альберт, міне біз сенде көребіз, еме, анда там. Ну, теге, может, варнесе, білмеймін. Мен бит аны теге, олай деп ойламаймын, андай акцентлар ясамаймын теге әйбірде. Что керек екен ол. Міне мен ол теманы только что начали раскрывать теге. Альберт, мен гүлнейті, мен бүтін кішілерді. Сені көрелер, сен онда рэп патшасы, метем, нендей, патша, әлі мен сүрім метем, патша нәсе ғарі ол, король дей, метем әлі нәсе сөйлеме, не патша. Yok, мен нәсеге айта башладым, если керек екен, ну, оны бит уровеньде сөйлеу керек, былай ғана айттым да, ол меня тоже қызықты, мен андай теге, мен уже как бы исім бар, мен не хочу, теге, былай айтып кіне, әйтлерден, ну ладно, если на уровне государства хотят, міне Элвин Грейна мен понимаю, оның еще онда, теге, ішті білемін, потому что біз бит аралашар, бүтін кіші білемін да, міне ол башқұрт тілін онда көтеря, молодец, әйде оны там киттік, за него топим. Болсам мында да шул, если хотите, теге, чтоб мен татар тілін поднял, если шунды берілейкен менға возможность, теге, и шанасы екен, что да, вот верим в тебя, Альберт, әйтігіз мен шақырық, заде көршік, или поддержка болсын бірәйнен, теге, міне даже радио форматларында, или теге сымынсы. Пожалуйста. Болса сені 100% поддержать істерлер. Yok, и бренди теге, міне бұла, государственный теге, ден городыларыма теге сымынсы, бұлай теге, шақырла башылы. Шақырсалар келесі бұл. Айдегі сөйлершік, мен бит открыт, ол бит мен теге, айтып айтасық мен менімді қосында ешейм, әйде тұтарсан түгілейді, мен просто, если теге, кіші көрейкен во мне, теге, әйбіріне имеет лидер шул, или татар тілін, мен ғата что, мен бит все равно, ну, мен это делаю, одно другому не мешает, мен все равно могу владеть теге. Просто надо официальный статус ничектір итерганы, пожалуйста, теге, итерге. Если мне скажут, анда, үлкенірек кішілер, или лидер, ну, теге, бүтен уровеньден кішілер, Альберт, әйдейінде бізге керек бітейінде ол, теге. Мен бүтенға бүтенше қорашақпын, что меня, допустим, урамнан бірі подружки итәші, Альберт, әйдейді, мен мұндан, или бірі қоян айтылар, әйде, исәмсіз, Альберт, затойш, мен шулай, өйде күзінде там. Менға граунд үйрі. Yok, шундай, Жетекшілер, татар жетекшілері. Yok, керек болса әзір татар тілін қызық болса, если менде көрсәгіз, әйдегіз, теге, сөйлешік. Теге, нешеге етім, мен өзімде не гордый, мен простой малай, керек екен, озабыз, оған бірінсесі жоқ. Если мен көтере алам екен татар тілін, если мен күштен, если менға берілген екен енді ол, теге, сондай, шаналар екен. Шаналар екен енді анда, ну, оны бітіне былай ғана отырып болмай, әде ішерге керек, бүтін возможность бар, студиялар бар, барсыда бар, керек только поддержка, и все, и сөйлешулер, пожалуйста, Нурминский ашық бүтін әлбәтте не ашық, еу болғанда жоқ. Альберт, міне бүгінгі күнде бик популяр, мәселен, қозақ жырлары, аларны гілейтелер инде казахский рэп дейлер, қырғыз жырлары мене популярлаша башлады. Сен ешіткен бар ма екен мене ол түркімдеріне, мәселен, кисло-сладкий деген бар, бүгінгі ешлер тыңлайды мұны? Жоқ, бар ешіткен бардыр, мен олар просто теге есімді білмеймін, айтып теге, өзімді тыңламағай. Мене қамілем сен көрсетем гіне, олар, мәселен, өз тіллеріне рус тілін қошып жырлайлар. Олар шындай жырлар яза, онда оларның өз тіллері де бар. Хам шолық уақытта бар рус тілі. Хам инде олар деген жіктір шулай ішлейлерде, ел популярлаша. Хам міне менің рус тонышларым бик көп міне аларын тыңлаушылар андай жырларына. Мен өзімде тыңлайым андай рэп. Хам меңа бик көп мен теге татар дүниясында жүргеш, инде татар яшүсмерләре, яшьләре белән эшләгәч, гел миннән сорый, менә бер дустым бар минем. Нишләп сез татарча шундый әйбер эшли алмыйсыз? Нишләп татар теле белән бәйле шундый җыр эшләп булмыймыни диләр инде. Нишләп булмаса аны? Беләсем аларга нәрсә дип җавап бирәм. Мин аларга әйтәм, бездә бар бер кеше, бер җырчы, Нурминский. Сез беләсез? Ул эшли ала, әмма ни өчендер эшләми дим. Камилә мисиан куеп кына күрсәтәм бер җырын. Менә аңлар өчен генә инде ул ничек яңгырый. Бу казакча ялгышмасам. Монда казакча һәм кыргызча. Һәм русча җырлар бар, димме? Ну и аңладық инде. Һәм менә шушындый рэпны бит татарчалы, русчалы, бәлки синдә эшли алыр идең.
Ничек Мен ойлайсың? бұл тема бойынша айтам. Мен бір-екі күнілік, ну, вообще, мен башта постоянно фикірлер. Мен ойлап берейін, мен русша тілінде, русша рэпта мен айта алмаймын альхамдулилля деп, потому что нәсәгә, потому что русский язык это больше христианство белән связано, ну, что видно, русский язык это христианство. Татар теле ул мусульманство, ну, как бы гарәп теле, татар теле ближе әйбер мусульманствоға. Мен шуңа күрә нәсәгә әйтмим, рус телендә менә мин теге әйтәсе килә шундыйрак сүзләр, но ул будет звучать не так. Менә мин икенче вариант бар, мин хыял язарга инглизчә телендә. Менә мин вообще хыял китергә Америкага, вообще Лос-Анджелесқа. Күчеп китергә син. Әйин, мин хыял, мин вообще хыялланам, инде үлеп бетем, менә монда булдым, менә тату ясаттым, менә возвращайся в LA дип язылганда. Менә back in LA дип язылган. Возвращайся в LA. Син моны Америкада ясатып кайттың. Менә именно сымнамсын. Возвращайся в LA, в Лос-Анджелес. Вот, шуңа күрә мин шунда барып, инглизчә өйрәнеп, инглизчә язып, һәм татар теле сүзләр белән язарым. Менә шулай итәрем. Татарча белән инглизчәне кушып. Ул бит вообще менә уйлап карасаң, мин Америкадан кем норминский инглизчә язып, татар сүзләр белән яза икән дип, анда бит вообще по-другому. Русча белән, ну русча белән татарча әзрәк ничектер не смешивается дигәндәй менә. Ну вроде бы менә казахский белән татарча теле тоже ошаган, алар язалар. Була инде, но була кишмиш. Менә мин тыңлаган бар андый теге бар андый артистлар теге русчаны кушар, татар телен тоже кушкан бар бугай. Но мен тыңлап, менә мин лично мое мнение это что-то не то. Как бы белмим, нәрсәгәдер, ну менә лично миңа андай бер. Мен ите аламын, нәрсәсе бар, бернәрсәсе юк. Тем более мин свободно сөйләшәм ике телдә. Мен вообще, мен даже җайлар булыр теге, потому что мин үзем нәрсә сөйләшкәндә, мен кайсы бер сүзләрне белмим. Белмим түгел теге, беләм я теге вспоминать теге сразу баша килми инде. Шуңа мен ике русча, мин бүтүнчеләр русча татарча. Мин даже Мәскәүдә шулай теге, ну теге выскакивает теге шундый иш, име? Әйбит. Инде? Что? Блин, мен там, ну, аңлата мне шулай выскакивает, потому что, ну, как бы сразу. Миңа беләсезме нәрсә приятно? Мин синең интервьюларны карадым Мәскәүдә, анда Мәскәү матбугат чараларына биргән һәм син анда бөтен җирдә Алла бирса дисең. Алла бирса анда интервью вакытында. Ул минем прям йөрәгемә сармай булып шаята. Вот Алла бирса сделаем. Алла бирса сделаем шундыйрак типта. Синең хыялың инглизчәле татарчалы җырлар язу, русчалы татарчалы. Минем хыялым Америкага китеп инглизчә язган. Татар телен онытасың бит. Юк. Мин вот именно, ну, онытмыйм түгел, онтам юк, ничек әйтмәкче? Онытмыйм. Ничек мен онытмыйм, мен шуңа әйтәм, теге, юк, андый хыяллар юк, теге пока ошо, просто пока китеп, анда яшәп, анда шул сферага кирип китеп, потому что самые мировые, теге, менә мировой топларда ул англизчә. Шулай бит? Теге, менә и шуңа бара кирәк самый, допустим, топовый җиргә, самый топовый телдә язарга, чтобы син не просто Татарстан тыңласыннар өчен, сине бүтән дөньяда. Менә без, мен язам татарча, мине тыңлый татарлар гына. Мин язам татарча, мине тыңлый руслар гына. Мин язам англизчә, мине тыңлый бүтән дөнья тыңлаячак. То есть мин что хочу сказать, надо делать менә самый топовый бернәрсә кирәк. То есть менә кичкенә, ул, конечно, башлар кирәк кичкенән, мин Аллага шөкер шулай башладым татар теленнән. И мин Аллага шөкер иң беренче җыр 105 километр ул сразу, ну, выстрелил русча әйткәнче мин, теге оттым, реально популяр булды. Мин кирип киттем рус әйберне, нәрсә инде ул, аудиториясына дип әйтәм, рус теленә. Иң беренче җыр сразу выстрелил, иң беренче җыр. И мин хочу шулай ук, Алла бирсә килеп чыкса, 3нче попытка бирсәләр, миңа Ходай бирсә попытка инглиз телендә язырга, и если ул выстрелит инглиз телендә, и миңа, ну, Грэммилар, мин инде вообще просто если выстрелит, просто мин все. Мин китапларны, очкиларны полкага салам да, мәйтән егетләр, барлыгы зур рәхмәт. Мин киттем, пляжга йолтам. Порт бабайлар юк инде. Но минемдә просто опыт бар. Татар теле, хоп, рус теле, хоп. Инглиз теле дә булса инде вообще, анда уже төрле коллаборациялар, ну, ул бит вообще шап безнең малай англиз телендә нидер анда йолдызлар белән анда, сез беләсезме, әле миндә интервью алсалар инглиз телендә. Мин татар теле Алла бирсә дип әйтсәм, топ булачак. Әле җырда язсаң инглизчә татарча. Ансы шуңа ансы инде, ну, ансы минем әйбер булып тора. Шундый теге. Ансы на десерт. Вот. Но мин инде надеюсь, менә күрәсең, мин. Ну, без ярга кирип киттек, не просто мин теге хыялларны сөйләп киттем. Юк, ну хыялларны шулай. Сөйләргә кирәк хыяллансаң. Ул тизрәк тормыш. Мин хыяллансам,
теге зур деп кыялайм просто. Иә, шулай керек те. Демек, біз тизден Нурминскийні Америкада тыңлайшақпыз. Ол татарша инглишче жыр язырға сен вәғдә итәсің бізге. Вәғдә бирде, Альберт, күтәбіз. Алла ярсалайса, насип булса. Альберт хәзер шиткәрәк китеп дип инде теге иҗаттан бәлки синең шәхсең турында минем бераз сөйләшәсе килә. Чөнки синең интервьюларны караганда мине бер сорау килеп борчыды. Син әйтәсең, мин җырларны язганда, мин ничек күрәм, минем баштан ничек үткән, нинди проблемалар белән мин очрашканмын, шул турыда язым дисең. Әмма шул вакытта синең мәсәлән клипларда шул автоматлар, анда кемнедер урлыйлар, крутой текә машиналар, бер юк. Икенче юк. Син әйтәсең, син эчмисең, тартмыйсың, развратларны яратмыйсың, начар әйберләр кулланмыйсың. Айбеттем, яратмыйм дип. Иә, шундай интервью бар, хәзер хәтта Айбеттем әле бит. Ой, ярам, шулай булсын, ярам. Хәзер табым әле. Мен әйткәмдер, эчмим, тартмыйм, наркотиклар кулланмыйм дип. Иә, кулланмыйм дисең. Һәм андай теге, ул беләсеңме кайда әйткәнең син? Мин шоу бизнестан читтә торырга тырышам. Чөнки анда разврат. Имею в виду, анда разврат в том плане, то, что не в прямом смысле разврат, а теге, то, что олар менә минем ну, шундый менә текстларда шундый сүзләр алар куллана, шуны әйтмәкче булам. То есть везде теге менә под чем-то шундый грязь дип әйтмәкче булам. В этом смысле они теге не. Һәм менә миндә шундый фикер туа, син клипларда бер төрле, җырларда менә карасаң инде. Тормышта син гел башка төрле. Һәм миндә шундый сорау туа, Нурминский һәм Альберт алар икесе бер кешеме, әллә алар төрле кешеме? Ничек алар бер кеше? Ул бит менә ярар, булай дип әйтмәкче буласыздыр, анда бүтән җир криминал дип әйтмәкче буласыз. Но криминал бит ул алкоголь, тәмәке тарту, наркотиклар дигән сүз түгел. Теге ул буларга может сүздә юк, но ул бит не говорит о том, что теге менә ул бандит, но ул эшә тарта, андай түгел, мин бит теге, мин үзем бандит дим, мин просто миңа ул ничектер, ну мин теге элек вакытта малайлар белән сугышып үскән, миңа ул ничектер якын, миңа шундый киноларда үскән, бригадаларда миңа ул кызык, миңа шул менә теге ну күңелгә килеп чыга шундый менә эффектлар, шуңа миңа шулай итеп теге үзенә образларда, клипларда төшерәм. Җырлары тематика шундый булгач, мин чәчәкләр җибәрә алмыйм поледа теге шундыйрак. Шуңа керә. А то, что мин эчмим, это же хорошо, ул бит не юк. Мин к тому говорю, то, что теге мин своими делами все равно төшерәм, но ул бит теге другой әзрәк. Теге криминал дигәндәй һәм хәдис аламы мин кеше белән. Юқары менә дөресен генә әйткәндә, менә мин синең хәтта текстларың укып чыктым. Жыр текстлары. Мин анда теге артык бәйләнерлек әйбер тапмадым. Син бит инде шулай ук әйтәсең, сугыну сүзләре кулланмыйм дисең, чөнки мине яшүсмерләр, балалар тыңлыйлар, мин аларның әти-әниләре янында миңа оят булыр иде дисең. Андай әйберләр син ишеннән да юк. Һәм текстларда артык бәйләнерлек, анда әйбер шулай ук юк. Анда единственный әйбер бәйләнерлек ул шул клиплар гына. Клипта инде анда менә шул криминал, үтерешләр, нәрсәләр, үтерешләр юк булган инде. Артырып җибәрдеңме? Әйберләр юк ахырса. Менә шул гына һәм шуңа күрә миндә шундый фикер туды. Кайсысы дөресрәк? Анда инде күбрәк бәлки ул теге композицион матур булсын. Ну, инде анда әзрәк сугышабыз инде теге андый-мондый. А булай Нурминский что в клипларда, что әйбер в жизни шул бер кеше инде ул. Андый әйберләр юк, отклонениялар теге ничектер. Менә ул клипта мондый бит. Анда бит мондый, юнды. Алайса менә әйт әле, шулай ук синең бер интервьюда син әйткәнсең, мин конфликтлардан читтә торырга тырышам, конфликт булса да тиз аны бетерергә тырышам дип инде. Ничек конфликтларсыз шулай ук инде мин һаман бер җирдә йөрим. Конфликтлар булмаган килеш шундый җырлар язып була. Конфликтлар яратмый торган кеше булар. Шулай ук мимиталарны алар постоянно, ул ниндидер конфликтлар постоянно бар инде. Мин алар бит ишетеп беләм, сөйләшеп торабыз без теге күп кеше. Мин бит инде теге кызлар обществосында яшәмим, теге менә мин яшим егетләр обществосында. Мин күп кеше белән сөйләшәм, күп кеше белән теге аралашам, тегендә монда. И бүтән шул үзем проблемалар бар бит инде, даже минем үзем проблемалар бар теге, аны мин генә беләм инде. Шуңа күрә теге ул бит инде теге уйлап чыгарган әйберләр түгел, ишетеп, сөйләшеп, обсуждать итеп, кемдер киңәшләшеп, шулай без
мен анда Аллага айткач, дуслар белән дә күрешәм, монда кемнәр беләндер күрешәм. Теге шуны теге шунын җыелган бөтен информация бит ул. Мин бит даже мисигә әйтәм, мин шундый сөйләшкән арада мин даже язып барам сүзләрен. Ну менә ничек итеп аңлатыйм? Аннары җыр итеп кулланырга Менә без сөйләшеп утырабыз. Сөйләшәбез, нидер история сөйлисез. Например, опа, миңа что-то шундый менә, белмим, мин щелкает менә эштә, что мин кызык булып китте, интерес, тема класс для раскрытия, менә и мин аны сизмичем, мин просто как будто телефон все записал, мин реально заметкаларда анда под темалар бар шундый тик менә, не теманы надо затронуть. Шундыйрак миңа дәшим. То есть мин вроде бы и анда үземнең эшләрне эшлим, именно теге аралашу, но в то же время мин әле творчестводан китмим, то есть мин әле еще своим делом, то есть занимаюсь творчествоға бәйле, то есть бұл бір кай китми, даже менә где бы я не был, бүтән җирдә все взаимосвязано дип әйтәм. Алайса менә шундый сорау име. Менә Альберт, бүгенге Альберт ул нинди тормышта, гади тормышта Альберт нинди һәм үзеңне нинди эш сыйфат өчен син хөрмәт итәсең? Үземне за себя говорить не люблю, Максим. Үземне нәрсә өчен яратаммы? Менә эш сыйфат синдә, үзеңне син үзеңдә ярата торган. Мин беләм, син моктанырга яратмыйсың, син аны интервьюда да әйтәсең, әмма монда җавап бирергә кирәк инде. Иң беренчесе, мин, наверное, шундый ко всему отношусь проще. Теге менә нәрсә булса да инде дөньяда, нәрсәне булды инде, була да, булса да, мин ко всему отношусь менә гади генә инде шундый менә. Булдымы, ярар булды, ничәтәсен, булды, ярар. Яна шундый, иң беренчесе, наверное, шул теге менә гадилек өчендер инде, диме. Икенчесе шундый күңелле кеше булгангадыр инде. Üçüncüsü нәрсә дип әйтим, белмим. Теге мин үземне гадилек өчен теге бороться торган шундый менә күрәм икән, дөрес түгел икән. Миңа теге менә тырышам инде әйтергә. Дөрес булсын өчен, менә кто бы ни был, ни генә ситуация булмаса, миңа теге менә җиренә җиткерәсе килә, шуның өчен яратамдыр инде үземне. Син үзеңне бик мактый белмисең инде. Ешуңа мин үзем мактаганда, мин яратмыйм үзем өчен теге әйтергә. Миңа как-то миңа вообще без разницы, мин турында кем нәрсә әйтсә, теге якласа, яклата белсәң. Мактасар да әйбәт, хурласар миңа как бы. Юк, бу шулай ук бит яхшы сыйфат, менә. Шуңа да мен яшьләргә ул җитми дә. Бәлки. Нәрсә әйтсәләр дә без разница. Шулай теге итеп, теге кайгырып, нәрсә кирәк ул? Әйттеләр, ярар, тыңлап тор да инде булды. Аллага шөкер дигәндә инде булды, инде сәбит. Менә шулайрак отношусь мин ко всему. Менә кура, менә ул дөрес әйбер микән, үзеңне моктарга яратмый. Чөнки мәсәлән, без яшүсмерләрне өйрәтәбез инде. Хәзер андый заман түгел. Сез үзегезне моктый белергә тиеш, моктана белергә тиеш, үзеңне күрсәтә. Мокта белергә кирәк, но күп ярамый. Менә мин нәрсәгә, наверное, мин әйтәр, син шундый гади дияр. Потому что мин үземне моктамыйм бер кышында теге. Хотя есть теге менә уйласаң, мин даже күп кеше әйтәм. Мин үземне бер кышында иткән юк, теге, не возвышал ни над кем. Хотя можно было шундый әйберләр белән, шундый теге достижениялар белән мин вообще мог анда теге була әйтәм инде. Потому что мин беләм, кешеләр, которые, гади әйтергә ярамый, теге менә ничек правильно әйтергә, ачылмасыннар дип. Менә күрәсең, что кешеләр менее популярныйсын. Үзен шулай куяймы? Теге син аптырыйсың. Не то что аптырыйм, ул ничек шулай может себе позволить, теге мин шуңа аптырыйм инде дисең әйтә, шулай үзенә куялар некоторые кешеләр. Хотя бук башы белән дигәндәй йөриләр, үзләрен әллә кемгә куялар. Бер тырнак башыда тимиләр. Мин үземнән әйтәм инде. Мин никогда үземне алай итеп куймыйм. Где бы я ни был, нинди обществында булсам да, инде мин ничек кенә миңа карасалар, вау дип. Мин үземне все теге матур итеп, җайлап кына достойный торга кирәк. Ничектер воспитан шулайдыр, белмим инде менә. Ул татар дөньясында татарлар бит инде шулай тәрбиялиләр. Менә миңа татарлар нәрсәгә миңа ошый, менә татар, менә бездә бар ул Татарстаннан миңа нәрсә ошый, менә нидер закалка бар ул татарская шундый менә теге авыллардан килә торган менә теге шундый. Белмим инде. Менә шуңа тәртип, менә шул бар авылдан килә торган. Килә, шул теге сөт анасы белән керәдер инде. Үзеңдә яратмаган 3 сыйфат. 3 сыйфат. Бәлки комачаулый торган. Кстати, мин ярата торган үзем әйбер педант мин вообще. Яратканнардан. Яраткан? Яратканнан, Чынлап. Мин вообще педант. Син сыйфатны үзеңдә яратасың.
Ну, я мен просто кіші келем, үйге келер, осень өлбес чиста. Ну, как бы мимо отношений ко всему. Машина болсын ма, үй болсын ма, киімдер болсын ма. Теге шундай мотор, мотор болады ешпейтін деге. Андай бір мен разброшенный бірлер жоқ үйде. Ну, міне реально мен сөйлемеймін, мен өзіме қызық. Еуропмағандардан мағандардан несем екен менем? Өзімде еме? Өзіңде міне. Блин, ауырстырам. Жоғанды ейбір. Бардыр енді, мен просто теге ой деп айта алмаймын. Искать шыққа жетірмін. Ну, шулай оқ, әйбет бетінде сен өзіңін... Жоқ, серьезно айта алмаймын теге нәрсе бар ма екен менде шынды еуропмаған өзімнің. Білмеймін. Жоқ, еуропмаған той, мен просто иногда... Міне құмаш аулы еді. Мен, короче, мен скромный былай вообще. И мен керек болған уақытта, керек уақытта қолдана алмаймын, короче, теге міне. Керек нәрсе сұрарға, жоқ, неше кетіп айтайын екен дұрысын. Мен иногда скромничаю, хотя мен исім бар бетінде. Мен қолламаймын, мен шул, наверное, теге мен... Ортық тыйнақ. Ортық тыйнақ, мен бигірек. Хотя мен айтамеш, теге, как говорится, бошта бет сен исімге шлейсің, ана исім на тебя. Хотя, үнді мүйіне кірерім мұнда тотар айбірлеріне, әйде, келемізсізден тотаршы, әйдегіз, мен сізге күсетем yazып, деп, нашу айтыры, может было, ояқ тиіп кірге, кімне онда меніңа интервью керек, әйде, келігіз сөйлешебіз, отырасыз онда меніңа езалмышы, шалтыраталмышы, әйде, мене шылдырақ можно было, деп, әкшелайны. Сен енді ортық тыйнақ. Тотарларға ұлшылай қосай бейді кейді. Алла шүкір дере керек. Ебіле бейлі аңлашылды. Біреу күне болды. Дәйім. Қаралы, міне тоған шынды ейбір, еме. Кеше біз сіздер тусовкада болдығыз. Кеше біле мен сторизлардан қарамайды. Бір көп кіші де. Көрдім. Міне Хамиде шындай тәсір туды. Сен андай тусовкаларны беке оратмайсың кібік. Анда бүтінісі зажигают, о, қоранин дейші. Ну, потому что мен ішмейм зартмейм, анда бүтін кіші патша. Сен шулай, скромны ғана шулай. Ну, потому что, yok, мен вообще, білмеймін, мен ол тусовкаларын өзім ойыштырамын. Мен өзім клублар жиям, халық жиям, и мен өзім барып, ладно, мен да приглашенный гостин. Бүтін артистлар білән анда көрсетек, анда прикольно. Анда бүтін кіші, потому что, ну, как бы еще, и олар әзірк расслабляется, а мен как бы, менға вообще нет, мен даже ішкен yok. Мен алкоголь состояниеся кірген yok, мен ана білмеймін екен. Сен гіл ішіп қорағаның жоқ. Мен қоп та құрған жоқ. Даже міне болашақта. Міне билле суғышып жүргенде де. Менға бүтін шоп тұр. Ауылда. Менің вообще жоқ. Мене бүтін шоп тұр. Шындап ма? Сен по-любому торты. Мен билле ахиди, мене тортқа. Тортып қораған бар, ерар. Неше ешті? Ол те ештем екенде. Потому что мен орта лице, мен торт меше бірінші торт алмаймын. Мен обайлар білен торттық. Ну, и то мені қорқытлар. Мен затяг ола білмеймін, онса яра керек білдірейін, теге ерінен ше деп, короче, мен шуны тоқшадым, әнер суға деп, короче. Ну, міне ішкен вообще жоқ. Кальян? Нет, не кальян, вообще. Кальянда тортмайсың? Жоқ енді. Мындай қазір міне ешер арасында популяр нәрсе деп аталар ол? Вейплар, міне, тоже жоқ. Кальян қоп қоран бар, бір топ қор. Бір топ қор, кальян тортып қоран бар. Нешенші, бұл әлі қошайын, сіз мені даже Нұрминский үйге әлі уақытта, ол мен вообще Альберт деймін. Неше, 16 еш болған мекен, 17 еш, білмеймін. Мұнда ярамаған әйбірлер турында сұрапта тұрасы түгіл енді. Шынап жоқ. И вот, тусовка қойтқанда, түгі мен оны тусовкаларын мен өзім устраиваю бүтін шәһәрлерден. Мен ашуға, абылай клубқа еру, ну нешеймін мен міне көңілін тапмайам. Мен барам тусовка, если онда зарубежный жерлар болса. Мен жүрейм Мәскеуде, специальный дискотекалар бар. Чисто западный онда, ну, мен тыңлаған рэперларның онда классно. Вот одна, ну, как бы, во-первых, сені білмейлер, все, сен на своей волне, или теге, кірсен, ну, как бы, прикольный жерлар. Мында бит жерлар, Роща, мен утрелер, ну, тыңлаймын мен андай жерлар, мен онға көңілге жоқ мен. Өзіңнің жерларыңа тыңлайсың ма? Иногда ғана, бик сирек, бірінсе сторис түсіргендеміз, или бірақ қоя теге, бірінсе шыға, интервью, вот, Нұрминский, бұл жері көңілі болған екен. Мен кіші нәсеге шой бейткен екен деп, оңға ұштан тыңлаймын. Нәсесі ошаға мен өзіме штоп деге вывод жасарға, шоңа тыңлаймын. Әміне сторизлар дегеннен, сен инстаграмны да бет сен олып бармайсың, неше керек шулай тұрып. Сенің кішілерің жоқ, инстаграм алып барушылар. Ол сенің өзіңнің бейтің, сен анда тілейсің кіртесің, тілемейсің кіртмейсің. Олай теге кіші алып, шулай прям целенаправленно жоқ, нәсе керегін ол, мен бір қышын айткен жоқ. Сен шынында бек скромный болып шығасың енді. Но, хәм тағы мен көптен сұрайсы келе шынайым, мен сен айды көптен подписына.
Һәм миңа ошый инде синең сторизларың, анда син әбиеңне куясың. Мәсәлән, өйдә анда песи төшереп куясың. Анда әбиң сиңа ничек аш салган, тотмачлы аш инде. Мин шуларны карыйм да әйтәм, о, син анда татарча сөйләшеп аласың, әле кичәгенә дә сторизлар киткән идең. Мәсәлән, сиңа теге реакция ниндирәк? Менә синең подписчикларның. Кешеләр вообще в шоке. Ну, рус аудиториясы, это какой язык? О, круто. Татарлар инде, брат, молодец, вообще татар телен мисен красавчик мәйтәм. Ну, мин бит инде теге менә миңа кирәк, мин юган. Ничек дидем, менә мин юк инде цель. Аха мин барам татар. Мин бит инде живу эта жизнь, әбигә килдем, әби белән татарча. Просто төшердем теге, әбине фотосын күрдем, сабай төштек 90 яшь. Нәрсәне аңлата аби? Тамам. Барыгызга исәнлек, саулык, тазалык, байлык дигән. Аны бит шулай бүтән пабликлар таратты. Короче, монда инде сүз бара, әбисе белән әби блайтырып ничек әле? Блайтырып кулын куйсын беләсең нәрсә ул аңлата? Бәхет, шатлык, исәнлек, саулык дигән. Аннары самый кызык әлми, бер кеше белмисез дигән сөйләм. Әбинең туган көне бит инде 90 яшь, монда узын өстәл инде, монда әбиләр утыра бит яулыкта. Мин ахырдан соң калып кына килдек, без сәгать 6-та башлан 7-дә килдек. Бөтен шунда утыра, ашый, Коръәннәр укыганнар инде, тегесе монсы иткәннәр, короче. Всё, монда уже ашап торалар. Миңа әби мине төрттүрә инде. Улым, бер нәрсә безгә җырлап күрсәтерсең инде. Мин әйтәм, әби, яра, җырлар белән. Реаль теге. Ашап торабыз, вакыт үтте, мин тегендә ашап торам. Бер заман что-то ашам, бөтен шик кулча башлады. Өйдә бу кулча әбиләр кулча башладылар. Әбиләр. Ну, олы әбиләр бит инде ял. Мин аптырак, миндә кулча, мин әйтәм, нәрсә булды? Миндә кулча бам. Булар миңа кулча бар икән. Әйдә, улым, бас, җырла ди. Мин әйтәм, әби, сез Котрак шәй эчтеге что ли, әзрәк теге шәйгез котрак булды, сөт салабыз да, әйтәм. Серьезно, әбиләр? Әйдә, Альберт, әйдә инде. Әйтәм, юк, менә хәзер мин басымны, әйтәм, сез серьезно сөйлисезме? Инде көтәбез, анда минем туганнар бөтен инде блатуй, бу безнең абый дип теге балаларына килгәннәр инде, бу Нурминский дип, булар шуннан ишетеп беләр инде. Әйдә, бераз сөйләп күрсәт инде. Мин буларга әйтәм, sizga за 105-й двор стреляю в упор, дип, кстати, что ли, теге элемент на меня газует, дип, серге, что ли, sizga, дип, йоу, дип, блядь. Мен әйтәм, әби, миндә бит шигырьләр, миндә моңлы җыр түгел. Ярый инде безгә, юк, мен әйтәм, әйдә, әлләнсә итмәгез, мен әйтәм, sizga эсрәк капкан бугай, ну. Ха, шундый сорау. Менә как раз синең туган авылың турында да сөйләшәбез. Бер интервьюда, мин үземә дә ачыш булды, һәм мин шок каттым да ул фактка. Бер аңлавымча, синнән Болташ кызы интервью алган булган. Мен 2019 елда ул. Кайсы издание икән, белмим. Һәм ул анда шундый җөмлә яза. Менә Болташта Альбертны бик өнә бетермиләр инде, бик яратмыйлар. Әмма башка җирдә ул бик популяр дигән җөмлә бар анда. Шуннан да шундый бер бармы ни Болташта дигән дидер башка төрле караш. Ну анда бит мин туып үскән, анда бит инде ничек әйтим. Мин инде Альбертиннан да Нурминский түгел, теге бүтән гомер буе мен анда шәһәр түгел, теге авыл түгел, район инде ул. Анда бүтән кеше каждый друг за друга знает инде теге. Шуңа күрә андый теге юк, ярдәм итәргә дус түгелдер инде. Белмим ничек нәрсә әйтә алмыйм. Ну анда караш икенче инде теге, икенчерәк теге. Мин бүтән әйберләр җыеп китсәм, анда инде шәмсез, Аллага шөкер, килеп җиттегезме? Ипитос. Анда инде теге как бы местный булганга, бүтән кеше белә, гомер буе шунда туып үстем, яшим. Анда бит мин теге белмим, шуңадыр дип уйлыйм инде. Альберт, син бит инде өйләндең. Ничек сиңа гаилә тормышы? Әйбәт. Барсы да ашый, барсы да. Аха. Күңелле. Әмма әйтәле, без инде бердән-бер белгән әйбер синең хатының турында, ул Алсу исемле, һәм ул Туймазыдан. Сез ничек таныштыгыз? Кем ул, кайда эшли? Укыймы? Ул без аны белән 17 август, 19 елда 17 августта таныштык. Син көнендә хәтерлисең? Аха. Минем концерт был көнне просто әйбер Башкирияда. Аннан абыйсы инде минем организатор, еще без чакырып алдылар. Без концерт көнне шунда инде процессе теге палатларда теге әзерләнгәндә бер кыз йөргән шуны симпатичный. Соң бу сораштыра торгач, әлешеп алдым да, шулай якынрак килеп, танышып, сөйләшеп киттек тә инде. Бүгенге көндә никахлашып, Аллага шөкер дип. Сез шул елдан бирле очрашып йөрисез, име? Бүген без аралашайык, дуслашайык, инде соңгы бер елда гына бергә тора башладык. Сез соңгы бер елда очрашып йөрдегез дип әйтеп була инде рәсми рәвештә. Абай теге, сәлам, чикалар, кайда күрешкәнбез, кайда кинога барганбыз, булай, тегендә, монда дигәндәй. Булай инде официально теге менә бергә торып, аннары бергә тора башлагач инде никах сорау кирәк дип килдек, к этому пришли.
Әміне исіңе түшірелі, все бұл менің қатыным бұла, мен маңа точно тәқдим ясайым деп ойлаған. Қошан келді сен аміне шундай осознание деп айтайын. Теги ел 30 декабрьда. Ага. Жоқ, декабрьда барам. Әйе, 31-де. 30 декабрьда получается мен ясаған тақдим. Ага. Шунда Сочида қашалған ыңғайланып. Ага. Иптештер белән сөйлештім де инде, кағашқыларын забронировать итеп, анда көңілі 105 роза бүләк итеп. Ага. Шулай иттереп, шулайрак булды. Ул сезгә ни деме син аңа тәкъдим ясый шагыңны? Инде без аны белән күптән ул миннән сорап алган шикелле булды инде ул теге. Ай, син миңа кашан тәкъдим ясыйсың дип. Шулай сорады синнән. Ай, шуны сөйләп постоянно булды. Аның кызыграк калмады теге. Потому что без инде аңа әзрик, без аны белдек. Ага. Аңа андый вау дигән эффект юк иде бездә. Ага. Ну инде тегендидер романтиканың шәйбер булмады. Ну, юк, романтика булды. Инде әлбәттә, просто тегенә самый теге тәкъдим ясаган вакыты мен де анда визида бар ул кайда интернеттан. Мен белдем буган. Улай скриптым, шунда мен аны күрсәтеп нәрсә дип. Әйбер мәсьәлә. Аны эмоциялар юк иде, обычно кызлар бит теге сөйнә, кычкыра, сикер, андый бер юк иде. Сәле алды чакта алды, үштек тә инде. Кычаклады. Бетте шуннан белән шул. Әміне бро не женись, пока нет деген жыр бар бит синең. Синчик ничек бул? Ул җыр бит инде мәгънәсе нинди бердә, кеше өйләнә икән инде нидер үзенә рамкаларга кертә. В том плане то, что менә гаилә. Ул не женись дигән, бро не женись дигән җыр күбрәк смысл нәрсәдә? Син даже өйләнсәң, анда кайган, ну как бы уже гаиләдә дигәндәй барбер син теге үзеңне кимшетмә, теге кайдыр барабыз, гәлек бергә шулай йөр тегендә монда югалма, теге семья кирип китмә, шундыйрак мәгънәдә язганча. Ага. Менә как раз мин сүзләрендә язып алдым. Зачем я говорю тебе эти слова? Затем, кто все женат, у всех свои дела. Не могу позвать и толком никого. Уехали бы сейчас. Во. Бу бит инде син хәзер үзеңдә шунда иргә әвереләсең инде, бер каяш. Ну, алай дип әйтмәсәм инде, теге бер кайчак китә алмыйм. Шулай ук йөрибез, но бергә йөрсә була инде, тегендә монда барасы булса, ничектер согласовывать итеп, менә монда әйтеп, теге шулайрак яшибез. Яшь туры килә инде дип. Ә менә син беренче урында хәзер хатын бер бит инде, дуслар. Ну, мин аңа әзрәк килешә алмыйм теге. Именно беренче урында минем карьера инде теге, как бы. Карьера дип, менә мин ничек яшәдем, шулай яшим инде. Хәзер хатын булгач, кыз булгач дип инде теге. Хатынды бит әле. Нәдә хатын дигән сүзгә яшә алмыйм. Сейриме хатын булган, сейри алмый. Мин бит кыз дим аңа теге менә. Мин с девушка буду. Ул инде ачылган теге. Ну, әле бәка телгә авыр әйтелә теге хатын. Ничектер шуңа мин теге. Инде синең хатының димә? И, ну, как бы, мин ул девушка, ну, исправляйте, не беребезне исправляйте без теге. Күрепме шуны теге самасы дигәндә. Абай шуңа теге гаилә дигәндән, миңа только аяк бастым, шуңа теге белмим күс, ну, авыр теге беренче урында карьера булгач, инде әзрәк үлчәүләр бу якка төшү, ну, теге гаиләгә таба үрәйтәләр. Внимание, игътибар кирәк инде хатынга. Андары тагын шундый җөмлә бар. И так уехать, чтоб никто не ждал, да вот аэропорт, да вот ЖД вокзал, чтоб не звонили, не было причин, вечно молодые, жить бы припеваючи. Хәзер сиңа көтүләре рәхәтме инде все-таки менә ул сине көтеп тора иде. Тәмле ашарларга пешерә. Кәнемчә инде әйтәм шу үземдә кай вакыт үземне аны көтәсе була әле эштән кайтканын. Бер шуңа күрә инде, ну, күңелле инде барбыр иде кеше булгач теге барса әзер, теге иде барса әйбәткән шуңа барбыр икенчерәкне дөнья. Ул нәрсә белән шөгыльләнә менә эштән кайтканын диде. Ул үзе хәнәре баран кирфәкләр ясый. Шуның белән үз бизнес дип әйтим шунда. Казанда үз бизнесы. Ага, аңлашылды. Һәм менә тагын бер әйбер генә сорыйм име. Сез бит инде 2021 елда син интернетка интервью биргәнсең. Һәм анда әйткәнсең, мәхәббәт мәсьәләсенә җиңел карыйм. Шуңа күрә парым юктыр да. Мин язмышка ышанам. Үз вакыты белән минем кешем һичшиксез килеп чыгачак, иманым камил. Менә шулай язмыш шулайса. Ага, вакытта әле сез йөрмәгәнсез инде, значит, да? Юк, йөрмәгәнбездер вакытта, просто аралашып теге. Әйтәм, мин теге күп кеше белән аралашып теге аякын түгел, барбы теге артист булгач тем более бит инде ул теге күп кеше белән белмим теге бансы белән чишәсез, монда туры килә чишергә, тегендә туры килә. Булай карыйсың, бар күбрәк инде, алсу белән без күбрәк вакыт үткәрәйек. Аннан соң менә күптән түгел укыдым бит әле син әйткәнсең, мин өйләндем, мулла әйткәнгә генә дип. Әйткәнгә генә түгел инде, менә мин әйткәнемчә, biz onunla уже bir yıllık birge turabız benim үйдә. Әйе. И шуң birge turгач, biz бит инде теге мусульман традицияларын иткәч, теге
гынахы булмасын, как бы чисталыгы булсын дип инде шуңа как бы мин барбар алсам теге үшкүргө да ирим и как бы көздөрдө тие шундай барбар ул никах усал бит өзүнчөлүк защита теге как бы көз түйүлөрдөн бир нидер благословение бит инде ул теге ризалык теге риза болсундар үчүн бар теге үйдөгүлөр да инде теге никах укыт дейдилер. Ну как бы Алай турга ярамый дейдилерме? Жок, айбир айтмакчы болом, чтоб теге үйдөгүлөр риза болуп теге согласие берсинер, шундай теге айбирге шундай благословение болсун, теге родительское болура тийиш деп айтам мен, шундай теге. Шуңа көрө инде тем более бирге тургач инде шулай деп жасаттарга болдук. Аха, аңлашылды. Бетин шу той турында сурайып, тойны әле уйламадык. Шуңа теге сурай качан той, андай бир югы теге той, аны ну, болор әле Алла берсе теге. Но сиз әле планлаштырмайсыз күннәрне. Пока мен бирге турабыз, и теге шуңа көрө онсыз да и то уже ул теге шулай дип күперде бүтүн теге соцсетлерде эми теге шуңа көрө ондай вау деген бомба шотлаган шекелле. Алай карарбыз, күз көрөр. Аны биринчиси жок. Мен бит никах пятница мен шалтатым булага, воскресенье никах үткәрдек уже. Биз мен башкирден туганнар койды анын ягыннан. 2 күндө. 2 күндө. Әзерләндегез. Мен шундай кызык канлы киши шуңа мен ярдәм сузып биргән. Мен могу спонтанно эшләргә шулай булды. Альберт, бүгүнкү яшьләр турында сөйләшәбез. Сен инде күп интервьюларда әйткәнсең, мен бүгүнкү яшьүсмерләрне, яшьләрне аңламыйм. Анда буялган тырнаклар, егетләр бит инде бүгүнкү көндә ул бик популяр. Синең карашың үзгәрмәдеме? Юк, шул. Но яшьүсмерләрдә бүтүсе. Яшьләр инде. Ну инде. Яшьләрнең кумирлары, яшьүсмерләрнең кумирлары. Да, кумирлары алар. Мен андай берне бик аңламыйм, потому что теге алар инде үз образларын белмим, карыйлармы, соблюдательләрме теге кемнән анда. Но аларны тоже теге бер яктан аларга була. В том плане, что шоу-бизнес булгач, аларга азрак теге внимание привлекать кирәк, теге алар инде тырнакларын буйлар, чәчләрен булай ничек итә, келлени пёстрый киенә кер, разноцветный. Аларны ярар, аларның үз эшләренә булай с точки зрения нормальнылыктан дип әйтәм, бу для меня как бы этот, ну, башкасы инде. Ага. Ну, яра киемнәрен ки, но анда тырнакларын әйләнсә кирәк түгел бит, бу ярга, монда иреннәрне анда миндә Алай кешеләр иреннәрен күпертеп анда теге әйберләр ясап, башларын буяп анда. Менә син ничек уйлыйсың, ират кешегә еларга ярыймы? Ярый. Ират кеше елый. Әлбәттә. Мен ни өчен сорыйм? Юк, имею в виду, в каких случаях, допустим, но, юк, ничеге не ярамасын. Ярый, конечно, нинди генә сәбәп булмаса да, даже машинасы ватылса, теге еласын, ул бит инде андай биреп, но просто теге уланы кайтып еласын, кеше күрмәгән дигән теге, кайтып теге кеше күрсәтеп елап утырып, ай дип дөрес түгел. Беләсезме, нигә сорыйм? Хәзер бит шундый әйбер бар, бүген бит шундый тенденция, токсичная маскулинность дигән әйбер бар. Ул инде аңлата, теге безне бит тәрбияләр, ират кеше, ул син ират, син еларга тиеш түгел, син нык булырга тиеш, син гаилә эшләүче дип инде, гаилә тоткасы дип инде анда хатын кызның үзенең ниндидер әйберләр бар. Һәм хәзер әйтәләр инде бу дөрес түгел. Егетләрдә анда нинди териләр шундый булалар, менә шул тырнак буяуларда шуңа карап кайта. Кызлар шулай ук инде шул феминизм әйберләре бар бит инде. Замана үзгәрә, замана бер якта тормый, теге дөрес булган әйберләр хәзер уже теге яшьләр бит не үсә. Новый поколение килә, алар инде иске правилаларны теге дөрес булма дип санарга могут. Мин дә даже теге иске әйберләргә уже зовсім ул сорауга мин бай җавап бирәм. Менә әни постоянно Bizim bir sote berenge bakıyorsa var mı? Ani üzerine turayın, no как бы min tege birge turayın inде. Ani tege berenge oturtayın mene bir sotega mitem. Ani min sana bir fura, iki fura opkilem oğlan min бар возможность аңа алырга. Менә әйбер беренге утыртма, шиленме, күтәрмә авыр капчыкларны. Юк. Менә ничек аңлатасың? Менә шуңа мен каршы. Шуңа возвращаясь к вопросу теге ул иске әйберләр потихоньку чиктыралар редактировать дип, теге үзгәртеп яшьләр бар үзенчәлекле итәчәк инде теге. Шуңа күрә то, что андай кызлар булай итә, ничектер замана үзгәрә, и ул как бы не хотелось барбар үз роле теге силу имеет дип әйтәләр мен. Менә синең малаең туса, ала бирсә, син аны ничек тәрбияләшәксең? Мин инде аны строго воспитывать итәрим, теге менә Оларны хөрмәт итәргә өйрәтәрим, мен самое главное, мен теге каршы эндәшмәскә дип инде теге менә дөреслекне әйтәрим, менә ничек бар, шулай әйтәрим, менә теге менә ул не прав икән, теге дөрес түгел икән, миңа әйтәрим, менә син менә бу булай эшләдең, син дөрес эшләдең. Менә булай эшләргә кирәк. То есть теге үзен миңа бирмәс, син үзен кеше өстеннән өстенрәк куярга теге үрсәтмәс, син әйтер.
Әгәр дә мәсәлән бер көн кайтып ул сиңа әйтә икән, менә әти мен үземә TikTok булдырдым, мен шунда хәзер биеп җырлый торган видеолар куям, чәчемне буйым дисәсең. Ну, чәчемне буйым юк инде, миңа әйтәләр, пожалуйста, занимайся. Но менә бар рамки приличия, допустим, шул тырнаклар, шул менә син вот это не делаешь. Син эшлисең, төшер, пожалуйста, хоть шунда әллә тикәй берлә төшер. Но менә син буларны күтләрне төшермисең анда әллә нишәмисең, буямисың, блай иттермисең, сүгенмисең. Анда ни в коем случае. А былай, пожалуйста, әнә хоть әллә төшер, футбол уйнаган төшер, ну, беренче теге. А былай теге придумывай креатив теге булырга тиеш. Теге инде башына килмәсәң, даже не начинай. Ә менә TikTokка синең карашың нинди? Минем начар, минем TikTokка юк. Мин TikTokка бик яхшы карау, потому что ул бик яхшы платформа, но ханда инде шул яшьләр нәрсәгә сөйләмиләр инде, нәрсәгә күрсәтмиләр, аны бит бүтән балалар да карый. Алар аны норма дип считать, шуңа күрә алар бит на этом растут. Аларга даже алар ялгыш бер җирдә эшләсәләр, аны алар теге санамыйлар, то, что это неправильно дип. То есть алар аны күргән, то есть бүтән анда миллион лайк, миллион комментарий. О, это нормально. Для них это норма шикелле бара. Шунысы гына мине пугает әзрәк. А былай ул бик яхшы платформа, бик менә дигән. Син анда бар бит инде, ул син үзеңнең битең үзең алып барасыңмы? Мин үзем алып барам. Ну, мин алып баралар, һәм TikTok туктагач теге бетте ул, короче. Теге берсе тора тик. Аңлашылды. Хәзер инде бүтән кешене дә борчый торган түгел дә кызыксындыра торган бер сорау гына бирәм. Менә син айга ничә сум акча эшлисең? YouTube'tanмы? Гомумән, YouTube'тан да бүтәнсе бергә. Әйдә айрым YouTube'тан. Но син анда миллион ярым яз. Ну, YouTube монетизациялар бетте. Ну, элек, допустим, анда бит ничек килә, анда бит килә отчетлар безнең ниме? YouTube'тан түгел, анда Excel форматында килә таблицалар. И анда язылган, допустим, ВКонтакте. Ну, юк, алайда язылмаган. Анда ничек әйтим, раз квартал килә отчет. Допустим, җырлар буенча. И анда меңләгән түгел ярар. Әллә ничә 100 платформалар бар, ВКонтакте, Яндекс музыкалар, анда Сбер музыкалар хавышлар бит инде. Төрле Instagram, Spotify'лар, ну, короче, бик күп, теге iTunes музыка. И анда бүтәнсеннән нәрсә каян килә, шунда язылган инде. Күпме? Күпме килә сиңа? Күпме? Айга. Ну, андый әйбер юк, всегда по-разному. Ну, в среднем. Ну, в среднем күп. Ну, гелик төрсәм, яш нормальдыр мы? Миллион? Юк инде, аңа түгел. 250 мең. Юк, всегда по-разному. Мен сезгә реально теге сер түгел буймы? Мен сезгә әйтерим, ул бит артист тормышы ул түгел, анда зарплата юк. Анда менә син җырын аттымы топка, все, син заработал огромные деньги. Син атмады икән, син заработал меньше. Син эшләмисең, концертлар бетте, син вообще ничего не заработал. Аллаһка шөкер, бездә монетизация, и то безнең кистеләр күп теге YouTube'ларны монетизация сүндерделәр. Күп площадкалар китте. 40%-ка, 50%-ка бетте әйберләр. Ну, то есть снизились все показатели. Шуңа күрә, то есть түгел әйбер юк. Бывает, син айга 60 мең эшли аласың. Ну, бу эшәү түгел, айга түгел, кварталга, бер кварталда 3 ай. То есть менә 3 айга син килә там, ну, 100 мең булсын ярар. Шул акчага эшләргә кирәк. Ну, грубо говоря. Шо. Менә шундыйрак. Мәсәлән, әгәр дә мин сине үземнең туган көнгә чакырырга уйласам, мин сине ничә сум әзерләргә тиеш? Ансы инде минем профильдә Марат дигән кеше бар. Шуны эшләргә кирәк. Ул белә. Ул белә. Син белмисең. Мин беләм. Мараттан тора. Марат нинди сумма әйтә? Альберт. Менә шулай киттек дип. Мин киттем. Чиретим, туган ничектер случайно даже туган көнгәлегә гиме. Анда да, допустим, даже теге җырламый, просто күрешеп, сөешеп, даже фотка төшүләр кешегә инде менә вау теге. Бывало монда туйларга килә мине теге попросить, ну, теге туганнар, ну, бик теге близких кешеләр сораса инде теге без просто бер-ике җыр җырлап килгән, просто даже бушка кирәк тә түгел бер инде. Потому что как бы без аралашабыз күп кешеләр белән, алар тоже теге нәрсәдер эшлиләр, алар үзенчә белән булышалар безгә. Мин инде теге как бы алар миңа когда-то помогли, мин аларга вот так отдаю, как чем могу. Так, шундый әйберләр. Аңлашылды. Әгәр дә инде мин синең туган көнгә чакырырга уйласам, мин язырга тиеш булам. Марат дигән егеткә. Все, аңлашылды. Булды. Рәхмәт. Рәхмәт, Альберт, сиңа шундый шәп интервью өчен.